Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Efendi, kilogüz için rəhmət. Biz sizin bilen Tukay premiyası laureatları, hem şu laureat bulğan, bu 63 yazışı olar, 58 yıldan beri 70'den artıq 70'ləb eser. Şu eserler olar bizim milli edebiyatının altın fonduna kira aldı mı? Şu turda edebiyat bilgisi olarak ninde bu öz fikirlərinizə ortaqlaşıb getirəcək. Yaxşı, rəhmət, Razilə. Чынлап та, 1958 жылдан башлап, Аллаға шүкір, деп айтайық, республикабызда нәқ әдәбият сәнгать өлкәсендә җитди казанышларга ирешкән шәхесләр, аларның иҗатлары Гапла Тукай исемендәге дәүләт бүләге белән бәйләнә башлады. Менә сез әйттегез 63 язучы дип, чынлап та аларның исемнәрен атап чыгу бәлки шактый кыйнрак булса да, мин болай дип саныйм. Менә әгәр дә беренче номерлы әлеге премия Әхмәт Фәйзинең Тукай романына бирелгән икән, мин уйлыйм, әлеге Тукай исемендәге бүләк булу һәм Тукай иҗатына куелган таләп, яисә Тукай иҗатының татар әдәбиятында тоткан урыны, миңа калганда ул әдәби әсәрләргә куелган таләпләр шул биеклектә булырга тиеш дип саныйм. Беләсезме, әлеге әсәрләрне билгеле бәлки барысында мин хәтергә төшерә алмам, ләкин шул ук вакытта әдәбият тарихында эз калдырган һәм халык тормышында, аннан да бире халыкның рухи ихтыяҗына җавап биргән әсәрләр дип саныйм мин. Бу очракта теге яисә бу язучының иҗатын, яисә бу әсәрне менә үз вакытында ул бәлки аны аңа биргә кирәк булмагандыр, кебек сүзләрне әйтү кыендыр дип уйлыйм мин. Икенче мәсьәлә бар, беләсезме? Менә сезнең соравыгыз бер кызыклы фикергә тәрә мине. Әйтик, әдәбият тарихында эз калдырган күренекле шәхесләребез бар, һәм аларның укучы тарафыннан яратып укылган әсәрләре бар. Шул вакытта аларның иҗаты укучы игътибарына читтәрәк калган әсәргә бирелде. Бәлки бу очракта, мисалга китереп карыйк әле, әйдәгез. Менә әгәр дә минем алда әлеге исемлек һәм бу әсәрләргә мөрәҗәгать итәбез икән, мисал өчен 1960 елда ук Сибгат Хакимгә әлеге бүләк бирелде. Һәм бирелде, беләсезме, нинди әсәрләр өчен? По зову Ленина, Җил исми яфрак селкенми әсәрләр өчен. Ягъни 60 ел, 61 еллар Ленин исеме, партия исеме бик дәрәҗәле вакыт. Шуңа күрә Сибгат Хакимнең без чынлап та Ленин турында поэмалары барлыгын беләбез. Баһауиның моңа, Язгы җир уллары һәм башкалар. Бүген инде хәзер әлеге күпме дәрәҗәдә синфилыкка, партиялыкка һәм башка социалистик идеологиягә нигезләнгән әсәрләр югары бәяләнми. Шул вакытта әгәр дә миңа калганда татар әдәбияты белән таныш булган кеше нәрсә Сибгат Хакимгә бу бүләк дөрес бирелмәгәнме әллә дигән сорау куйса, гаҗәпләнү уятыр иде. Чөнки Сибгат абыйның иҗаты зур, шәп иҗат. Аның дистәләгән шигырь поэмалары Ленин турындагылардан башка да бу бүләккә тулысы белән лаек. Аның Казан артына бәйле Сусавымы, яисә язмышымы, Үрләреңне меңгә күбек әсәрләре, Фазыл чишмәсе, бер таудан 10 чишмә күбек җырлары барысы да Сибгат Хакимнең менә туган як җырчысы буларак татар әдәбиятында яңа сүз әйтте дип саныйм. Гәрчә кабатлап әйтәм, тәкъдим ителгән әсәре бүген инде безнең программаларда ул юк, ул укытылмый. Яисә тагын бер мисал, менә Гомәр Бәшировны алыйк. Гомәр абый Бәширов ул инде 51 елда ук Сталин бүләгенә, аннан соң ул бүләк СССРның дәүләт бүләге дип үзгәртелде, лаек булды. Аның Намус романы барыбызга таныш әсәр дип уйлыйм мин, татар әдәбияты белгән кешегә. Гомәр абый Бәширов әлеге безнең республиканың иң югары бүләген алды, 90 еллар ахырында гына яның язмыш дигән романы өчен. Бу әсәрне мин уйлыйм, укучылардан сорасагыз, китап укучыларның күбесе белми, хәтерләми.
Шул вакытта мин бик рәхәтләнеп Гомәр Айбәшировка туган ягым яшел бишеге өчен бу бүләкне 2 тапкыр бирер идем. Аның 70-нче елларда язылган әсәре бу. Үз вакытында күрәсең, әлеге әсәр игътибардан читтәрәк калган, бүген миңа калганда нәкъ татарның яшәү рәвеше, традицияләре, гореф-гадәтләре, якланышы, сакланышы, һәм аның элекке чорлар белән бүгенге чорлар бәйләнеше турындагы вакыйгаларны үзәккә куйган бу әсәр туган ягым яшел бишек миңа калганда әдәбият тарихында калачак әсәрләрнең берсе. Аңлата алган булсам, Беренчел шәхес үзе. ягъни әйтәсем килә минем кай вакыт менә әдәбият тарихының үсеш үзгәрешенә бәйле әдипнең теге яисә бу әсәреннән дә бигрәк алгы планга аның татар әдәбиятына керткән өлеше калкып чыга. Бу икенче яктан, менә Гомәр абыйга бу бүләкне бирмичә калдырган булсак, инде ул 95 яшьләр тирәсендә алды, вафатына күп тә калмаган иде кебек. Һәм нидер менә без аның каршында бурычлы булып кала идек. Бәлки әйткәнемчә, сәнгати планда башка әсәрләре дәрәҗәсендә югары ук булмаса да, ләкин ул һичшиксез әйбәт әсәр ул турыда сүз бармый. Без бит алып барабыз, Тукай бүләге дип әйттемме, татар әдәбиятына яңалык алып килә торган. Анда билгеле бер үсеш үзенчәлекләрен, русча әйтсәк, тенденцияләрен билгели торган әсәрләр булырга тиеш ул. Менә бу яктан караганда дим мин. Шул ягъни игътибар итсәгез, менә бу әйбер бар. Тагын менә сезнең сорауыгызны бирелгән шук икенче бер кызыклы сорау калкып чыга. Бер фикер икенчесен өстерәп чыгара дип әйтегендә. Менә бүләккә лаек булган авторларыбыз, яисә аларның тәкъдим ителү бәхәсләр уята. Менә әйтеп быел безнең 18 кеше Тукай бүлегенә тәкъдим ителгән, әдәбият өлкәсендәгеләрнең исеме ялгышмасам 6 кеше кебек. Игътибар итегез, ни өчен шул кадәр күп, яисә аз дигән сорауны һәркем бирергә мөмкин. Аннан да бигрәк, менә минем әйтәсе килгән фикерем шуңа кайтып кала. Әдипләрнең иҗаты аларны шушы чорда бәяләү төрле сәбәпләргә бәйле. Беләсезме, менә мәдәни тормыш ул шундый, анда объектив һәм субъектив факторларның килеп керүен искә алмыйча булмый. Гади генә мисал, әйтик, Раулай Фәйзуллин әлеге әсәрне 33 яшендә алган, әлеге бүләкне. Якмасам 78 ел иде кебек. Шул вакытта әле әдәбият тарихында инде танылган исеме, дәрәҗәләре булган Аяз Гыйлаҗев, Әмирхан Еникиләр әлеге бүлекнән алмаганнар. Гади генә сорау туа, ни өчен чагыштырмаса яшь автор Фәйзуллин бу бүлеккә 78 елда лаек булды. Инде Аяз Гыйлаҗев яшмасам 82дә кебек, кем Әмирхан Еники дә шул тирәләрдә һәрхәлдә шактый соңарып дип әйттем инде 5-6 елга. Үзеннән үзе сорау туды. Тегеләрнең исеме, дәрәҗәсе билгеле. Рауиф Фәйзуллин белән мин аларны чагыштырып капма-каршы куясым килми. Менә бүгенге көннән чыгып караган вакытта Рауиф Фәйзуллин иҗатыма Аяз Гыйлаҗевме, Әмирхан Еникиме әдәбиятыбыз тарихында урыны бар, һәрберсенең үз оясы бар дип әйтер идем. Күрәсең 70-нче еллар ахырындагы хәл ситуация, мәдәният тормышы шундый булган ки, Рауиф Фәйзуллинның 60-нчы елларда әдәбиятка алып килеп, билгеле бер гызыгы тудыруы, аның шигъри форманы үзгәртеп, кыска шигырьләре белән татар әдәбиятын ил күләменә алып чыгуы, күрәсең, аның исемен күтәрде. Чөнки ул яңалык алып килде һәм ул бу өлкәдә беренчеләрдән булып юл ярып баргач, теге авангард ролендә булгач, аның исеме дәрәҗәсе күтәрелде. Һәм билгеле бер дәрәҗәдә күрәсең, чагыштырмача әсәрләрен азрак чыгаручы, бу очракта әйтик, проз әсәрләре битендә 3-4 елга бер генә чыга, теге күләмле һәм яхшы әсәрләр. Шуның белән әйткәнемчә, гәрчә Аяз абыйның 3 аршын җире без 62 елда язылган икән, без аны бүген бу чор татар әдәбиятының иң биек урында торган әсәрләр берсе дип саныйбыз. Ни фикеремә аңлаталдым кебек. Менә шулай да ашыгыбрак бирелгән дигән тәэсир калдырган әсәрләр бармы менә шушы исемлектә? Хәтта сез әдәбият белешендә хәтерендә калмаган, бөтенләй халык оныткан әсәрләр.
Білесізме, менә бәлки бұл сіздің сұрауыңызға жауапны мен менә алдағы фикеремне дәвам етіп кенә әйтә аламдыр. Билгеле менә шындап та, әгәр дә мин әлеге 63 исемлектәге 63 кешенең исемен карыйм икән, алар лайык. Минем бәлки билгеле бер дәрәҗәдә хакым да юктыр бу дәрәҗәдә аларга мондый таләп белән килергә. Шулай да менә иҗатларына хәзер инде бүгенге көн биеклегенә карыйбыз икән, минемчә мин үзем барыбер әлеге әсәрләр, әлеге авторлар Тукай бүләгенә исеменә лайыклы шәхестәр дип әйтер идем. Мин арасыннан кайсында булса, моңа ашыгыбрак бирелгән дигәнне әйтәсем килми. Әмма шул ук вакытта кабатлап әйтәм, теге исә бу авторның иҗатында менә аның бөтен иҗат биеклеген, иҗат үзенчәлекләрен туплап биргән әсәр түгел, бәлки шушы чор, вакыт, заман рухында язылып, шушы чорында үз көнендә, үз вакытында теге югары бәя алган әсәрләргә бирелгән дип әйтәсем килә. Менә бу яктан караганда, мисал өчен менә булай дип әйтер идем мин. Әйтик, кемне алып карарга мөмкин булыр иде? Менә Гәрәй Рәхим. Гәрәй абый Рәхим, нәкъ менә Фәзүлнәр буыны шагыйре, бүген аны инде белмәгән кеше юк, халык шагыйре буларак та билгеле. Гәрәй абый Рәхимгә әлеге бүләк бирелә. Кара йөзләр әсәренең либреттосы өчен. Игътибар итегез, ул вакытта әлеге әсәр, әлеге тематика барыбер да социализм заманы дип әйтәм инде, шактый популяр иде, сез аны беләсез. Шуңа күрә дә бүген көндә укучыларга мөрәҗәгать итәм икән, сез Гәрәй Рәхимнең әлеге либреттосын беләсезме дип, әйтәчәкләр юк дип. Иманым камил. Мәктәп вуз программаларында юк ул. Киң җәмәгатьчелек яисә әдәби хәрәкәттә бу әсәрнең исеме бик телгә алынмый. Ягъни ул үз вакытына бәйлерәк бирелгән әсәр. Икенче яктан әйткәнемчә, Гәрәй Рәхим иҗаты моңа лаекмы? Һичсез лаек. Мин Гәрәй абыйның иҗатын бүгенге көндә нәкъ менә шушы 60-нчы еллар буыны китергән әдипләр арасында чынлап та лаеклы шәхесләрнең берсе дим, һәм аның әсәрләре инде киң җәмәгатьчелеккә билгеле булып шигырьләре залларда, трибуналарда яисә сәхнә залларында яңгырый икән, бу аның иҗатына бирелгән бәя. Әсәрләре мәктәп һәм вуз программаларына кертелгән икән, аның иҗатына бирелгән бәя дим мин. Менә мондый мисалларны күп булмаса да, әйткәнчә табырга мөмкиндер дип уйлыйм. Менә шушлар арасында шулай менә алтын фондка кергән дигән әсәрләрне. Билгеле инде менә беләс, әйе, сезнең әйтәсегез килә, шушы тәкъдим ителгән әсәрләр арасында барыбер әдәбият тарихында аеруча зур урын алачак. Һәм алдагы буыннар нинди генә шыр заман үзгәрешенә карамастан бу әсәрләргә мөрәҗәгать итәчәкләр дип әйткән вакытта, мин яхшы, ул вакытта әйдәгез мин күчереп алыйм да, фикерләрне әйтим. Ләкин башта ук әйтеп куйам, Рузилә. Билгеле бер дәрәҗәдә субъективлыктан китеп булмастыр кебек. Чөнки мин дә бит китап укучы буларак, әлеге авторның иҗатын кайчан укуыма бәйле, минем күңелемнән нинди урын алуына бәйле, минем кызыксынуларыма, тикшеренү өлкәмә һәм башкаларга бәйле дип мин аны әйтер идем. Әйдәгез шулай дип әйтик ул вакытта. Менә рәттәнрәк киткән вакытта гафу итәсез инде, тагын алдагы фикерем бәлки тулыландырамдыр. Менә Габдрахман абый Әбсәләмов Сөйләмәс утлар романы өчен бүләк бирелде. Ятбар тигез, бүгенге көндә киң җәмәгатьчелек туган беренче сорау. Менә без аның яңагына соңгы 2 елда ак чәчәкләрен шаулатабыз. Спектакль, кино төшердек, әйбәт бәя алды. Менә юбилей кичәләрендә дә нәкъ шушы әсәре күбрәк яңгыраш алды. Кемнәрдер аны бәлки Бөек Ватан сугышына багышланган әсәрләре Ак төннәр, Газинур, Мәңгелек кеше кебек романнары белән күңеленә сеңдергәндер. Шул вакытта Сүнмәс утлар караганда, чынлап та минем өчен ак чәчәкләре кадерлерәк. Ягъни бу яктан караганда иҗаты лаек, әйткәнемчә, Габдрахман Сәләмов ул әдәбият үсешендә торган баганаларыбызның берсе, әсәренә мөнәсәбәт әйткәнемчә төрле булырга мөмкин. Инде әдәбият тарихында менә бу әсәрләр кала дип әйтә дигәннәргә, менә Хәсән Туфан иҗаты.
Аның сөйләнмә әсәрләре, бүгінгі көндә дә біз әлеге сөйләнмә әсәрләрдәге шигырьләрне укыйбыз. Мин уйлыйм, Хәсән Туфан иҗатына нәкъ менә шигъриятның бер биеклеге, сәнгатилек, фикер һәм хис байлыгы һәм аларның гаҗәеп матур синтезына ирешү ягыннан Хәсән абый иҗаты әйбәт. Миңа калганда аның тормыш юлын белгән һәм нәнсәң Агыла да булат агыла, Касыгызның жылы, кулы жылы кебек шигырьләрен укыган кеше кабат гомере буе онытмый дип саныйм мин. Яисә, менә әгәр дә сезнең фикерне дәвам итеп карыйбыз икән, менә Гамил Афзал шигъриятендә, менә аның Айлы кичләр җыентыгы һәм Борламда карыйм дигән җыентыкларына тәкъдим бирелгән әлеге бүләк 77 елда. Гамил Афзал, Гамил абыйның иҗаты әйбәт, шәп иҗат. Мин уйлыйм, аны нәкъ менә татарның теге шигъри пландагы рухын, җанын ярып карый дип саныйм мин. Андагы юмор сатира гына түгел, күпләр аны юмор сатира остасы дип кенә беләләр. Аның бит нәкъ менә халык язмышы турында уйланган шигырьләр дә бик шәп. Менә без еш кына теге социалистик реализм яисә социалистик җәмгыять вакыты һәм аннан соң үзгәртеп коруларга килгән вакытта әдәбиятның урыны, әдәбиятның роле булдымы дигән сорауны куябыз. Минемчә, нәкъ менә Гамил Афзал иҗатлары яисә Туфан Миннуллин пьесалары, тагын кемне әйтим, Марсел Галиевның хикая повестлары, Миргазиян Юныс, искалмадым, менә дигән повест романнары татар укучысын әлеге үзгәртеп коруларга әзерләде. Ул социализмның кырыс, тынчу һавасын үтеп чыгырга ярдәм иткән авторлар, әсәрләр дип саныйм мин. Һәм үзеннән үзе аларга бирелгән бүләк, миңа калганда, димәк, аларның иҗаты дип саныйм мин, алдагы чорларда укылачак. Дөресен әйтеп беләсезме, мин бу шарта нәрсәгә игътибар итәм. Барыбер, менә бу социализм вакытында язучы заман каршылыкларын үтеп чыгып, әлеге ниндидер шушы чор мәнфәгатьләрендә генә калмыйча, гомум кешелек кыйммәтләренә мөрәҗәгать иткән икән, аның иҗаты әдәбият тарихында калачак. Мин кире какмыйм, шул ук коммунист образларын үзәккә куйган әйбәт әсәрләребез дә бар безнең. Гариф Ахуновның Хәзинә романы. Начармыни, һич кенә юк. Мин аны үз вакытында Тукай бүләгенә тиеш, лаек булган әсәрләр дип саныйм. Чөнки анда әлеге коммунист образлары алар теге үз мәнфәгатен яклаучылар буларак бирелми. Ул халык тормышы, анасын шунда онытмыйк. Коммунистлар ул чорда барыбер җәмгыятьне әйдәп баручылар буларак урын алды. Бөтен коммунистлар да теге үз мәнфәгатен генә кайрытмады. Без аны беләбез. 18 миллионның күпчелеге менә дигән намуслы кешеләр иде. Алар җанын тәнен биреп, ил өчен, халык өчен дип тырышканнар икән. Гариф Ахуновлар, башкалар аларын тасвирлаганнар икән. Нигә без аннан баш тартырга киреш? Ул чор үзенчәлекләрен, бу әсәрләрнең бөтенесен кырыга этәреп куйсаң, каян белербез біз? Шулык намус роман алыгыз. Нәфисәләр, айсылулар, коммунистлар алар әйе. Ләкин намус романында сүрәтләнгән авыл тормышы, сугыш чорындагы татар авылы, хатын-кыз язмышы, балалар, картлар язмышы шу кадәр тулы итеп, җанлы характерлар итеп биргән тагын нинди әсәрләребез бар. Бу әсәрне укыма, сугыш чорындагы татар авылы турында күз аллавыбыз бит бермә-бер кими. Менә шуларны чыгып әйтәм мин. Инде сезне сорауга тагын җавап бирәм икән. Менә Туфан абый Миннуллин Ай булмаса йолдыз бар. Һичшиксез Туфан абыйның Элдермештә әлмәндәре белән янәшә торырга тиешле әсәрләрнең берсе Ай булмаса йолдыз бар. Бүген дә сәхнәләрдә әледән-әле куелып килә икән, һәм киләчәктә дә куеласына мин шикләнмим. Кызыклы, бәхәсле, ләкин кеше характерын, Мәдинә Сафинаны әнә шундый мин үз язмышымны үзем хәл итәм дигән максатка чыгып, баш имим дип яшәүче хатын-кызларыбыз булган икән, һәм бүген дә без аның үрнәкләрен тегегә дәрәҗә күрәбез икән. Кызыклы, кемдер кабул итмәс? Ул өчен хатын-кыз түгел, ул ирдәү кәбит дип әйтерләр, ләкин бу сораулар куелдымы? Димәк, әсәр бәхәс уята. Сине һәм мине ул битарафлыктан чыгара. Үз язмышым, якыннарының язмышы турында уйланырга этәрә. Әйткәнчә, минем өчен әдәби әсәрнең кыйммәте барыбер менә шушы халык рухына туры килә торган әсәр язылып, иң беренче
әсәр бит баңлыктыра барыбер сойлап алынган тормыш материалы белән, темасы белән. Ләкин тема гына мәсьәләне хәл итми. Автор шулай да кабатланмас, кызыклы, гыйбрәтле мәсьәләне эзләп таба икән, ул табыш. Әйтик, шул Туфан абыйның 90-нчы еллар башында İngilizce плюс версия язылган икән. Катнаш никах турында ул чорда хәтерләсәгез 90-нчы еллар башында бик күп сүз булды. Матбугатта мәкаләләр шундый күрде. Туфан абый беренче булып әдәби әсәр буларак сәхнәгә менгерде. Ул беренче булды. Шуңа күрә аның темасы бик тә якын һәм яңа иде. Икенчесе тема гына мәсьәләне хәл итми. Барыбер әсәрнең алгы планга чыгарга тиеш сәнгати эшләнеше. Мәхәббәт турында язмаган кеше юк. Һәрбер язучы, бигрәк тә шагыйрьләрнең 90% мәхәббәт турында шигырь язудан башлый диләр. Ләкин һәркемнең әлеге хис кичерешне аңлатып сиңа һәм миңа, минем җаныма салырлык итеп бирә алуы төрлечә. Сәнгати дигән сәнгатилек, рус әйткәндә безнең художестволык дигән сорау алга килеп чыга. Ул маңа ничек ирешә? Бу хисне кайсы ягын, нинди планда аша? Язучының осталыгы шуннан гыйбарәт. Нәкъ мин шуннан чыгып, аларның иҗатына якын киләм һәм бәя бирәм. Гафу итәсез, читкә китмәдемме? Инде менә бу исемлекне караган вакытта Аяз абый Гыйлаҗевның Җомга көн кич белән әтәш менгән читәнгә. Мин аны тарихта калачак дим. Җик калмасын. Җомга кич беләндәге Бибинур әби язмышы миңа калганда татарның курбанчылык идеясын чагылдырган һәм беләсезме, менә тиздән Камал театрында булачак премьера Илдар Абыгузеевның Ак калфагым төшердем кулдан. Менә күпме дәрәҗәдә мин бу әсәрне, спектакльне карарга инде әзерләнәм, ләкин Аяз абый Гыйлаҗевның Җомга көн көч белән укып барсаң, әсәрне тирәнрәк аңлыйсың кебек. Чөнки анда беләсең бик кызыклы бер мәсьәлә куела. Татар халкының бер матур сифаты бар һәм бүген дә саклана дигән өметтә мин. Сабан туйларында ат чабышы вакытында иң артта килгән атның муенына сөлге салу. Әйтелүләренә караганда дөрестөрме мин белмим, иң артка калып килгән атның күзендә яшь бар диләр. Әйткәнчә күргәнем юк, ышанам. Һәм ул атка бирәктә ялгыз карчыклар яулык салганнар, сөлге салганнар. Моның сифаты нәрсәдә? Үзенчәлеге татар халкында кыен, авыр хәлдә калган иптәшенә, күршенә, замандашына, авылдашына ярдәм итү теләге бар. Минем бит бу милләтемнең бер вәкиле дип карау бар. Ак калфагым төшердем кулдан, әнә шул турыда. Төрле сәбәпләр белән читкә китергә мәҗбүр ителгән якташларыбыз, алар төрле сәбәп булгандыр. Күбесе үз теләге белән түгел, ул элегрәк чорларда мәҗбүр ителгәннәр бит. Алар да минем фикердәшем, милләттәшем, татар халкының бер вәкиле. Мин аңа ярдәм кулы сузырга тиеш. Ул минем намус эшем дигән әйбер. Аяз абый Гыйлаҗевның Бибинуры нәкъ менә шушы сифатны кешеләргә изге гамәл кылу һәм кыла алу дигән татарның бик матур сифатын яклай, аны алдагы буыннарга иттерәсе килә. Бит яхшылык, изгелек эшләүнең бит асылы шуннан гыйбарәт. Аның өчен син үзеңә әҗер көтмисең. Халык мәкалә нәрсә ди? Яхшылык эшләдә суга сал. Халык белмәсә балык белер ди. Яхшылыкны башкалар моны белеп, миңа рәхмәт әйтсен өчен, менә ул нинди молодец, яхшылык эшләгән дип әйтсәң өчен эшләнми. Ул синең күңелеңнән, җаныңнан чыкса гына мәгънәле була. Рөхсәт итсәң, Каим Насиринның Кырык вәзир дигән төрек теленнән тәрҗемә иткән 19-нчы йөз уртасында язылган, тәрҗемә ителгән әсәрендә бер кызыклы гыйбрәтле вакыйга бар. Сиңа да сөйлим әле. Бер егеткә бәйле инде ул. Бер егет шәһәргә барырга чыга да, юлда бер кызыклы хәл күрә. Кешеләр икмәк чәчәләр тубалдан. Ул икмәк шунда ук үсеп чыга, ләкин үсеп чыккан икмәген бу кешеләр үзләре үк төртеп яндыралар. Егет гаҗәпләнеп карап тора, ул аның күз алдында була әлеге хәл. Һәм ул шәһәр капкасына җиткәч, аксакаллы карттан бу турыда сорый да, карт аңа булай дип аңлатып бирә. Кешеләрнең дә икмәк чәчүе, ул изге гамәл кылуы, яхшылык эшләүе. Ул икмәк үсеп чыга. Ягъни яхшылык ул кешегә барыбер менә үсеп чыккан икмәк кебек үк кире кайта.
Лекин ди әлеге икмәкне кемнәрдер уттыртып яндыралар. Ул уттыртып яндыру, ул үзеңнең эшләгән изгелеген турында башкаларга сөйләп йөрү. Кара сез, нинди чагыштыру китерә. Үзеңнең изгелегең белән мактану, үзеңнең икмәгеңне уттыртып яндыру белән тиңләште. Күрәсез, нинди мәгънәсе алынган, шәрыктән килә торган. Татар халкындагы әлеге сыйфатлар бар икән, без менә татар дибез, милли сыйфат дибез, менталитет дибез. Алар әнә шушы вак сыйфатлардан җыела. Артта калып килгән атның муйнына сөлге салудан онытмазык мәле. Бибидер әби кебек якыннарыңа, күршләреңә, авылдашларыңа яхшылык эшләүдән әле без баш тартмыйбызмы? Яисә минем күңелемдә бармы ул? Менә шушылар турында әдәбиятның бәлки иң мөһим вазифаларының берсе дә шундадыр инде, дип әйтәсем килә. Әнә шул рәвештә әдәбиятыбыз тарихында чынлап та кызыклы гыйбрәт әсәрләребез күп, якынрак көннәргә киләбез икән. Менә минем алда Нурихан Фәттах, тарихи романнар авторы. Ничек Нурихан абыйның ите су ака торыр, яисә сызгыра торган уклары тарихта калмасын. Калачак билгеле. Яисә менә икенче бер авторыбыз бар. Әле күптән түгел генә булган кичәсе булды Зөлфәт Маликов, Дөлфәт Маликов Зөлфәтнең аның ике урман арасы җыентыгы өстәл китабы дип әйтергә мөмкин. Аның эссе жанрындагы штырманда булбул сайрый дигән эссесын мин айрым өлешләрен хәтта студентларга, студент укытучыларга да һәрвакыт тәкъдим итәм. Андагы фикер, андагы фәлсәфә, әдәбият шулардан тора дип саныйм мин. Миргазиян Юнус әдәбият тарихында һичшиксез калачак әдибебез дип саныйм мин аны. Аның Шәмдәлләрдә генә утлар яна, беренче исеме биектә калу. Әдәбият тарихында һичшиксез калачак. Дөрес, Миргазиян абыйга Тукай бүләге бирелде. Аның тәнкыйть мәкаләләре, публицистик язмалары тупланган Албатрос язмышы дигән китабы өчен. Минем өчен ул прозаик буларак кадерлерәк. Гәрчә мин аның бик көчле публицист булуын, тәнкыйтьче булуын кире какмыйм. Ләкин иҗаты күңелемә якынрак. Әйткәнчә, бәлки субъектив карашымдыр. Мәхмүд Хәсәновның язгы ажаганы, минемчә 90-нчы еллар әдәбиятында иң уңышлы әсәрләрнең берсе. Тагын менә кызыклы да, гыйбрәтле дә булган бер генә авторга тукталыйм да, бу турда сүзебезне тәмамларбыз. Фуат абый Садриев, Мөслимдә яшәүче авторыбыз. Фуат абыйның бәгасьләр бәгате өчен Тукай бүләге алды. Лаекмы? Билгеле лаек. Ләкин минем күңелемә Фуат абый үзе тыңласа, дөрес аңлар дип уйлыйм мин, таң җиле якынрак. Бәлки субъектив карашымдыр. Миңа таң җиле, нәкъ менә татар прозасының бер яктан романтик, рухлы булуы һәм икенче яктан менә кеше күңеленә, кеше җанына үтеп керү сыйфаты тулырак, киңрәк чагылган кебек. Бәгасьләр бәгате кырысрак, ул социалистик системаның әлеге район җитәкчеләре белән аларның төрле дәрәҗәдәге чиновниклар белән дип әйтимме, эшләү стиленрәк багышланган әсәр бит инде эштәлегендә дип әйтү. Мин аны һич кенә дә бик яхшы әсәрләрдән берсе дип саныйм. Яратып укыган әсәрләрем һәм киләчәктә дә укылыр. Ләкин таң җиле күңелемә якын. Бәлки минем рухым, җаным мондый әсәрләргә күбрәк бирелгәндер. Безнең татар әдәбиятында лаексызрак онытылган әсәрлек кайсын саныйсыз? Монда кермәгән булырга да мөмкин, премия калган булырга да мөмкин. Бәлки күтәрергә кирәк, фильм төшерергә, китабын яңадан бастырырга дигән кайсы әсәр безнең онытылды? Беләсезме, бу сорау элек тә туганы бар инде аның. Мондай сорауларның туганы бар иде, чынлап та. Билгеле бер дәрәҗәдә моңа җавап бирү кыенлык та тудырадыр бәлки. Аның өчен сынапта татар әдәбият тарихын, бирәктә 20нче гасыр яисә 60нчы еллардан әдәбият тарихын бик яхшы белү кирәк һәм аны максатчан өйрәнү кирәктер. Мин бу очракта бик тирәнгә кермәстән, бәлки бер-ике исемне генә атысым килә. Кемдер килешер, кемдер килешмәс. Мин берсе Салих Баттал дип саныйм. Миңа калганда чынлап та Салих Баттал үзе эшче да булган һәм инде нәкъ менә әдәбият тарихында урын алырга тиешле шәхесләрнең берсе иде. Аның шигъри повесть һәм романнары миңа калганда әйбәт әсәрләрдән дип саныйм мин. Алар әдәбият тарихында урын алачак авторларның берсе дип мин аны Тукай бүләге бирелмәде. Күпме дәрәҗәдә
Совет чорының конъюнктурасы. Чөнки ишетеп белүебезчә, яисә аның турдагы истәлекләреннән укыганнан шул аңлашыла, Салих абый туры сүзле кеше булган, акны ак, караны кара дип әйтә алган. Ул вакыттагы төрле партия җитәкчеләренә дип әйтәме бик ошамаган, шул рәвешле җитәкчелек белән каршылыкта булуы, күрәсең, аны бәлки кырыга итеп чыгаргандыр. Тагын беләсезме, бәлки менә Хәсән Сарьян исеме миңа якын. Аның нокталы өтер әсәре үз вакытында гына түгел, аның бер анан 5 улы, бәлки сездә хәтерлисездер, әлеге 2 әсәр миңа калганда үз вакытында Тукай бүләге бирелергә лаек әсәрләр дип саныйм мин. Таңа шунысы бар, ни әйтсәң дә менә үз вакытында әлеге бүләкләргә лаек булмау еш кына бүгенге көн җәмәгатьчелегенең игътибарын да киметә бит. Яңадан ушырга әйләнеп кайтып укыйм әле дигән вакытта еш кына бүгенге укучы чынлап та Тукай бүләге лауреатларына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Әнә шул рәвешле менә мин әйткән бик аз санда булса да авторларыбыз бар иде. Алар кызганыч ки читтәрәк калды кебек. Аннан соң беләсезме, менә бүгенге лауреатлар, бүгенге лауреат яисә хәзерге әдәбиятка бәйле дә бәлки сезнең соравыгыз кушылып китә аладыр. Мин үзем барыбер иҗатларын шактый әйбәт беләмдер дип саныйм. Айдар Хәлим белән Фәүзия Бәйрәмованы мин Тукай бүләгенә лаек шәхестәр дим. Һәрхәлдә Айдар абыйның иҗатын әйбәт беләм. Аның һәм шигърияте, һәм прозасы, бәлки публицистикасы да өчесен бергә караган вакытта татар әдәбиятының еш кына үсеш үзгәрешен билгеләгән әсәрләр дип саныйм мин. Аның шул 3 аяклы аты буенча Казыктагы Талиянымы, яисә аның татар вакыты исемнәре ук карасыз, метафора булып килгән исемнәр татар язмышын, аның асылын ярып салган әсәрләр дип саныйм мин. Фәүзия апаның иҗаты үз вакытында барыбер тиешле бәяне алмады. Менә сезгә никадәр якындыр, ләкин аның 80нче еллар әдәбияты, аның Болын әсәрен алабызмы, яисә Күл балыгы, Канатсыз акчарлаклар, алар татар әдәбиятында әле башкалар уйламаган вакытта яңа юл ярганнар. Бүген бу әсәрләрне укып карыйсың, дөрес аларны укып бәлки җиңел дә түгелдер. Алар әзерлекле укучыга, билгеле дәрәҗәдә интеллектуаль дәрәҗәсе югары булган укучыга атап язылганнар. Ләкин алардагы фәлсәфә, мәгънә миңа калганда әллә ничә буынга менә дигән рухи азык булачак. Кызганыч, аларның иҗаты билгеле бер сәбәпләр аркасында барыбыз да белгән әдәбият тарихыннан аннан бирәк әлеге Тукай бүләге комиссиясе игътибарыннан читтәрәк калып килә. Мин уйлыйм, алар иҗатына барыбер әркин җәмәгатьчелек якын елларда әйләнеп кайтырдым мин. Темага соңгы сорау, кандидатлар, быелгы кандидатларга нинди хисләр белән укыдыгыз? Аның фамилиялары нәрсәләр? Күз алдына килде беренче сорауга. Монсы иң авыр сораудыр инде. Ник дигәндә, беләсезме, менә әгәр дә быел тәкъдим ителгән авторларыбыз арасында, әгәр дә исемнәрен хәзер искә төшереп киттек әле, мин кемнәр онытсам, сез әйтеп җибәрегез. Алфавит буенчарак барсак, Тәлгать Галиуллин, Әхәт Гафар, Мәдинә Маликова, Зиннур Хөснияр, Фатил Сафин, шулар күбек. Кемнәр калдырганмысам, гафу итәсез, онытып калдырганмысам. Аларның барысына иҗатын мин нигездә әйбәт беләм. Тәлгать Галиуллин белән озак еллар бергә эшләдек. Ул минем остазым, укытучым. Тәлгать абыйның Сәйд Сакманов романын турында бәхәсләр оештырганыбыз әлегәчә күз алдында. Моннан 10 еллар элек башланган иде инде ул. Бүген дә дәвам итә. Зиннур Хөснияр белән мин 1 елларда укыдым, белем алдым. Гомере буе дип әйтим инде, теге гомер юлыбыз гына түгел, аның иҗатларыбыз гына түгел, янәшә бара. Мин аны замандашым, чирдашым, фикердәшем буларак аның Кичү җыентыгында яисә Гарасат романына игътибар мөнәсәбәтем шундый ук. Фатил абый Сафин иҗаты аның Саташып аткан таң, инде моннан 10 еллар элек, яртмасам 2002 еллар тирәсендә дөнья күргән иде кебек трилогия. Ул барыбер Татарстанның дәүләт җитәкчеләренең берсе булган Дәүләт Яров иҗатына, шәхесенә бәйле вакыйгаларны
нәқ менә бер яктан әлеге 20-30 еллар шур рухына, мөхитенә бәйле һәм үзенчәлеге дип әйтер идем мин, әсәрнең табышы да шунда заман биеклегеннән торып бәя бирә. Нәқ менә монда вакыт ягыннан да әсәрне тикшерү бик тә кызыклы. Чөнки укучыга ул чордагы заман укучысы аларның иҗатын, аларның эшчәнлеген ничек бәя биргән әлеге шәхесләргә. Һәм без хәзер инде 21-нче гасыр укучысы буларак аңа ничек карыйбыз, нинди мөнәсәбәттә. Менә бу яктан караганда, андагы гыйбрәт миңа калганда тарихның билгеле бер дәрәҗәдә әйтәләр бит әле кабатлана, яңа биеклектә теге бормаланып булса да үсә, ләкин кабатлана диләр. Нәкъ менә шуның чагышын тоям кебек Фатил абый иҗатында да. Әхәт абый Гаффар иҗаты аның юл буенда зәңгәр чәчәк яшмасам, шул тәкъдим ителгән иде кебек әсәре иҗаты менә Әхәт абый Гаффар иҗаты үз вакытында 70-нче елларда, 80-нче еллар дәвамында бик популяр иде. Мәктәп, вуз дәресләрендә аның иҗатын өйрәнгәнне без беләбез. Нигәдер Әхәт абый бераз югалып торды. Шактый вакыт югалып торды. Мин аның иҗатына әнә шул зурланган хикәяләре Казан яисә Мәдәни җомгада күренгән иде. Шулай да күрәсең, менә яңадан әлеге икенче сулышы ачылган дип кабул итәм инде. Ул әлеге шактый күптәнрәк язылган булса да, әсәрләрен хәзер укучыларга тәкъдим итә. Мәдинә апа Маликова иҗаты инде байтак еллардан укучының күз алдында. Аның повесть романнарын укыганыбыз гына бар түгел, студентлар белән очрашуга да чакырганыбыз бар Мәдинә апаны. Кызыклы, гыйбрәтле. Миңа калганда нәкъ менә хатын-кыз язучы буларак бүгенге чорга, бүгенге заманга бер үзгә күз белән, акылдан бигрәк хис белән карый торган язучыларыбызның берсе дип саныйм мин. Беләсезме, ниндидер менә бу очракта кайсы лаегырак кебек сорауны да бирергә мөмкинсез. Мин бәлки алданрак да әйтәмдер. Бу мәсьәләдә менә 40 кына бүлеп әйтүе кыен. Менә мин хәтеризәм, сүзебез башында әйттем бит әле. Кайбер әсәрләре өчен бирелгән, миңа аны бу әсәренә караганда икенче әсәре мин үзем сәнгатьлек ягына югарырак бәялим дип әйткән идем бит. Шуның кебек, бу әсәрләр, бу авторларның мин иҗатларын әйбәт белгәнгә күрә, алар барысы да лаек. Бу очракта менә кайсы алданрак лаек, кайсы быел алырга тиеш, кайсы алдагы елга тәкъдим итәргә тиеш дигәнгә менә нисбәтле. Мин бу очракта һәрберсенең иҗатына шулай якын килер идем. Әйттем бит әле, Фәүзия апалар, Айдар абыйлар буга кадәр алмаганнар. Biz мәңгә салып карыйм икән, мисал өчен бәлки аларны бүген бирергә теләр идем. Әнә шул яктан караганда. Инде тәкъдим ителгән икән безнең 5 авторыбыз. Мин уйлыйм, бәлки берсенә генә түгел, лаекларына арасыннан лаеклар дип санап, комиссия, әле комиссия әгъзаларының бер шулай субъектив мөнәсәбәте бар, шуларга бәйле, демәк, икесен генә булса да сайлап алырлар дип уйлыйм мин. Калганнар Алла белсә, алдагы елларда лаек булырлар дим. Чөнки татар әдәбияты бай, кызыклы, аның әлеге мондый шәхесләре бар икән, демәк, әле киләчәгебездә өметле дип саныйм мин. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.